Тизден барлык шешүү техникасы, тракторлар, машиналар кырга чыгарга әзер булырга тиеш. Ширмешән районы игенчеләре үз алларына шушы максатны коеп эшли. Кече хуҗалыкларда, зур агрофирмаларда техника көйләүнең соңгы этабы дәвам итә. Техниканы, шәшкечләрне, машиналарны шәшүгә киләү элеккедән әлләни аерылып тормый. Игенчеләргә эшләү шартлары уңайлырак. Ширмешән агропредприятиесендә җылы ангарлар, куәтле заманча тракторлар, запас частьләрне вакытында сатып алу мөмкинлеге бар. Катлаулы шартларда да бөртекләрдән мул уңыш алырга була. Тәҗрибәле игенче Илшат Гызаиров шушы көндәрдә республиканың атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә лаек булды. Тантанадан соң ук эшкә, техника әзерләүдә һәр деталь мөһим. Биредә төп техниканы, урып җыюны һәм көзге чәчүне төгәлләгә үк ремонтлаганнар. Гыйнвар аенда техниканы киләүне соңгы көннәргә кадәр кичектермәс өчен яңадан эшкә тотынганнар. Бәйгесе кемдә безнең авыл хуҗалыгы тагылма техникалар барса да кездәнүгә әзерләп куйган. Менә монда инде калды автомашиналарны сафка бастыруга и берничә трактор запчастлары сыңгырак поступать итте. Шуның белән без 10 көн içinde полностью язгы чәчүгә әзер булабыз дип әйтеп була. Хуҗалыктагы барлык тракторлар, комбайннар яңа. Шуңа да капиталь ремонт таләп ителми. Детальләр, механизмнарның төзеклеген кабат тикшерәләр. Техниканы сыйфатлы итеп әзерләсәң, шәчү дә тиз сыйфатлы уза. Хуҗалыкта җирләрнең гомуми мәйданы 24 мең гектар. 3 мең гектарда сабан культураларын шәшәргә ниятлиләр. Басуларга куәтле 12 трактор һәм шәчү комплекслары чыгарга тиеш. Максимально надо качественно технику подготовить к весенним полевым работам. Техниканы язгы кыр эшләренә сыйфатлы итеп әзерләргә кирәк. Тракторлар, агрегатлар ватылмаса, шәчүне тиз арада яхшы итеп башкарып чыгарга мөмкин. Һава торышына һәм белгечләр фаразларына караганда, шәчү кампаниясе планлаштырылган вакыттан бераз иртәрәк башланыр дип көтелә. Ширмешәндә моңа әзерләр. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сайфиуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы.